Келді бит, сіз яратқан, мен күтіп алған қызу жай. Бұл жай Татарстан үшін тарихи жай десек те бола. Чөнки футбол бойынша dünya чемпионаты нәк менә Казаныбызда гирлей. Бүтін dünya футбол дип җанатканда, мин сезгә шоу-бизнесның иң кызыклы яңалыкларын сөйләп китим дип килдем. Исәнмесез, эфирда мин Иркә. Димәк, шоу-биз карар чак җиткән. Бүгенге тапшыруда Ризат белән Зинирә Әтнә Сабантуеннан сугышып кайткан. Алсу белән Азат Фазлыев Казакстанда ялган акча белән тотылган. Сüleymanованың икенче кат әни булуына 4 ел. Эшенчегә барырмы? Кызык име? Хәзер барында бәйнә сөйлим. Телевизорларыгыз каршына җайлап утырыгыз. Сез тамашачылар рәхәтләнеп сабан туйларда йөргәндә, артист халкы армый-талмый сезнең кайфны күтәрде. Сезнең кайфны күрим дип, Ризатның тормыш шешкәсе Зинирәдә Әтнә районында узган сабантуйнан күзе шишеп кайткан. Юк, сабантуйда Ризат кызып китеп, Зинирәгә кол күтәргән дип уйлый күрмәгез. Әтнә районының Таң колхозының сабантуй урыны су янында икән. Шунлыктан озын борын ширкиләргә шыдар хәл юк ди. Менә шул зәһәрләрнең берсе чыгыш алдыннан Зинирәнең күз кабагын тешләгән. Без инде чиратыбызда шиш бетсен дип караңгы төшкәнен көттек, ләкин тамашачыларның фотога төшәселәре килде. Минем белән Зинир белән шуңа күрә теге тамашачыбыз безгә закон. Без инде аңлаттык. Мәтәмләр шулай күзен ширки тешләгән, күз күпреп чыкты. Безгә ярый дип инде бер күз белән яшереп кенә кырып атып кына булса да без инде фотоларга төштек. Һәм инде ахырдан караңгы төшкәч, мәйдан ортасында дискотекада рәхәтләндереп эшервадык. Тәмле шәй һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймагыйсы уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпитә үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпитә үпкәннән Ризат белән Зинирәгә гайбәт чыгу куркынычлы гына янаган булса, эстраданың икенче җырчы пары әздән генә төрмәгә эләкмәгән. Алсу Азат Фазлыевлар Казакстанга барган. Алдагы ялдан калган $100 бер купюра бар иде. Кибеттән әйберләр алгач, шуны суздык, безнең акча белән 6400 сум була бит диләр. Бер мәлне кибетчебез акчасын тотып кире килә. Бу балалар уйный торган уенчык акча булып чыкты. Без чит республикага бер тиен акчасыз чыгып киткәнбез. Кибеттә оятыбыздан җир тишегенә керә яздык ди Алсу. Бу инде безгә бик зур дәрес булды. Чит җирләргә чыккан вакытта хәзер тагын да игътибарлырак булырга кирәк дигән нәтиҗәгә килдек. Һәм инде сез дә хөрмәтле тамашачылар, ялган акчалардан бер үк сакланыгыз. Güzel Urazова Инна Софиуллин белән кибеттә йөри. Аптырадыгызмы? Аптырамаслыкта түгел шул. Тик шушы урында фантазиягызны йөгәнләгездә тирән итеп сулыш алыгыз. Илназ белән Гүзәл кибеттә бергәләп Илдар Хакимов өчен бүләк эзләгән. Быел Илдар туган көнне үзе көткән бүләк яңа гитара алган. Уразова эксперт итеп кемне сайлавын сезгә инде мәгълүм. Biz TNTV kanalının icad türkemi Ildar'ını şın көңілімізден туған күні білән құтлыйбыз.
Instagramga ак носки киеп фото куйсаң, баш бетте. Ландышның Марҗанов моны үз җилкәсендә татыды. Балаларны эшкә бәләкәйдән иретеп үстергә кирәк дигән язу белән Ландыш балалары белән төшкән матур фото куйган иде. Шунда бер ханым авылда ак носки киеп эшкә иретеп булмый дип тәнкитли. Минем гомеремдә дә кара носки кигәнем юк. Ак носкины юарга да ансат аны. Борчылмагыз дип белдерә Ландыш. Шашып яратканны Оныталамый икән шул йөрәк Онытылыр әле диясеңме Онытырга күпме көч кирәк Чынлап торып шашып яратканны Оныталамый икән шул йөрәк Эльмира Сулейманованы әни булган көне белән котлыйбыз. Шушы көннәрдә Сулейманова үзенең икенче баласы улы Артемның 4 яшьлек туган көнен билгеләп үтте. Шунысы кызык, Эльмира 7 ай буе йөрәк астында сабыена Эмиль дип биргән. Эльмира, Эмиль охшаш та бит. Тик бер көнне без кухняга заказ бирдек. Аны Эмиль исемле кеше аркылы тыркылы итеп бик озак җыйды. Кайсы җиренә тотынсак, шунда ватылды. Шуннан ирем, мин өйдә бүтән бу исемне ишетергә теләмим диде. Инде нишләргә? Мин бит Эмиль дип язылган коляскада алып куйдым. Тик иремнең сүзенә каршы бара алмадым. Артем куштык, өченчегә әни булырга ният бармы дигән сорауга Эльмира рәхәтләнеп килде. Бу миңа иң яшь бирелгән сорау. Ходай ни язса, шул булыр диде җырчы. Yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Тапшырыбызның традицион рубрикасына да килеп җиттек. Ул да булса TMTV Production төшергән клип. Мәхрүм иттең дип аталган җырның башкаручысы җыр моң дөньясына үлеп гашыйк Айгөл Закирҗановадан. Бу композиция җырчының тәүге клибы. Шуның өчен дә ул аны сезгә зур дулкынлану белән тәкъдим итә. Игътибар экраннарга. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең Башка ярыны тапты юллары Кечкенәдән белми үсте улым Әти назын, әти куллары Хәтерлисезме, TMTV премиясында безнең корреспондентыбыз Дамир Зиннатуллин яшь җырчы Айгөл Рәхимовага тәкъдим ясаган. Һәм менә алар бергә репортаж төшергән дигән. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген X-Fit'ка килде. Һәм минем янәшәмдә Татар җыры фестивале лауреаты, TMTV премиясе иясе, популяр җырчы, сөйкемле, мөлаем, гомумән сүзләр күп булда булса Айгөл Рәхимова. Айгөл, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Без бүген дуслар Айгөл белән бокс белән шөгыльләнәчәкбез. Һәм инде алдагы минутларда нәрсә булачагын белерсез, күрерсез. Киттекме? Киттек. Кал минем янымда, сөй мине тагында. Мин бәхетле бу дөньяда, син янымда булганда. Сиңа кичкенә генә близ сораштыру үткәрәсем килә. Аларга сорауларга тиз генә узак уйламыйча җавап бирергә кирәк булачак. Тырышырсың, киттек әйдә. Фонограммага җырлаганың бармы? Бар. Сиңа нинди егетләр ошый? Төрлесе. Каблукның биеклеге ничә сантиметр булырга тиеш? 14. Быел нинди төс модада? Кара. Свиданиедан качканың булдымы? Юк. Лотереяда җиңсәң беренче булып нәрсә сатып алыр идең? Балаларга бирер идем, гарип балаларга бирер идем, балалар йортына бирер идем. Киемнәреңне сатканың бармы? Бар. Сине бәйрәмдә җырларга чакыру ничә сумга төшәргә мөмкин? Казанда булса 25,
Инстаграмда подписчикларны махсус арттырганың бармы? Накрутка белән. Юк. Булачак иреңнең байлыгына карыйсыңмы син? Бәлки карармын да. Нинди телеканалны карарга кирәк? TMTV. Һәм соңгы сорау дип әйтәсем килә, ул да булса, тапшырудагы барлык сорауларга дөрес җавап бирергә вәгъдә итәм дип кабатла. Бу тапшыруда бүтән сорауларга дөрес җавап бирәм дип вәгъдә итәм. Гомумән, ничек хәлләрең, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, нинди яңалыкларың бар? Хәлләр инде әйбәт, Аллага шөкер. Концерт сезонын яптык инде. Хәзер яңа сезонга әзерләнәкләр бара. Яңа җырлар яздырабыз, яңа образлар инде башка килә, ничек халыкка ярарга дип тырышабыз. Һәм инде бу бүтән артистлар шулай эшли дип өметләнеп каласы килә. Хәзер инде икенче җыентыгым чыкты iTunes каналында. Анда инде яңа җырлар да бар, безнең тамашачы яратып өлгергән дә җырлар бар. Шуңа күрә менә әкертен генә ниндидер куйган максатны үтәргә тырышам. iTunes'та синең икенче җыентыгың барлыкка килә. Димәк, ул хәзерге диск форматында булмаячак. Ничектер шулай озак уйландык та инде, һәм бүгенге заманага карасаң да, хәзер бөтенесе ничектер цифровой ниләрдә ясыйлар. Һәм инде бездә чит калмадык. Инде минем җырларымны iTunes'та гына сатып алырга була, тыңлап алырга була. Айгөл Рәхимова һәм бокс. Алар бер-берсе белән ничектер бәйле бер түгел кебек сыман. Ничек килеп кирдең әлеге спортка? Нәрсә этәрде? Ни сәбәпле? Мин инде бик озак уйлап тормадым. Мондый спорт белән шөгыльләнәм дип гомумән бер дә уйламый идем. Һәм инде ничектер минем гомеремдә спорт ул бар атнага 3 тапкыр. Ул ниндидер минем үз кагыйдәм. Спортзалга барып, ниндидер нәрсә белән дә шөгыльләнергә кирәк дип. Шуңа күрә ничектер менә бокска ничек килеп кирдем. Үзем дә сизмичә калдымдыр инде мин аны. Һәм инде бу минем өчен бүгенге көндә иң яраткан спорт түрәе миңа. Чөнки анда бүтән әйберне онытасың, бүтән ниндидер әйбер уйлыйсың, ничек нәрсә эшләргә дип. Ул инде сине ничектер тынычландырырга өйрәтә, ул сине уйларга өйрәтә. Шуңа күрә һәм кызык. Кеше белән аралашасың, нәрсәдер эшлисең, һәр дәрестән нәрсәдер үзеңә аласың. Һәм инде мин бүтән кешегә аны шул спорт өлеше белән шөгыльләнергә бер тапкыр киңәш итәм. Димәк, спорт белән шөгыльләнүең, бокс белән шөгыльләнүең теге сиңа ничектер яклану максатыннан түгел инде. Синең фанатларыңнан дип әйтик инде, егетләрдән. Анысы да бар инде. Булдымы бераз генә адекват булмаган кешеләр мәхәббәт аңлатып артыңнан чапкан чакта куркып, шуның белән шөгыльләнеп? Юк инде, алай булмады, әмма дә ләкин бер 3 ел элек Мингәр Сабантуенда инде авыл Сабантуйлары бит үзегез беләсез инде анда сәхнә өстә, кеше аста, һәм инде мин чыгыш ясаганда ниндидер кеше минем аягыма тотынып, мине каядыр өстери иде. Шуңа күрә мин бик курыктым. Һәм инде менә шул вакыттан соң шушы спорт белән шөгыльләнергә минем башыма килде инде. Дуслар, без әзер Айгөл менә шундый матур шибәр. Инде әзер безне тренер көтә. Хәзер алдагы минутларда нәрсә эшләгәнебезне белерсез. Здравствуйте, меня зовут Алексей, я тренер по боксу фитнес-центра X-Fit. Расскажите, что сегодня предстоит, что мы сегодня будем делать? Сегодня мы подвигаемся в боевой стойке, поотрабатываем удары руками, защиту, комбинации. В общем, все будет классно, здорово. Ничә ел шөгыльләнәсең инде? Бер елдан артык. Ни өчен без моның турында белмидек? Ну, Николай менә афишага бирмәгәнме шулай теге? Күрсәтмәдек. Юк, ничектер әйтмәдем, чөнки ниндидер сер булырга тиеш бит инде. Ничектер менә бу көннәрдә менә нишлисең дигән сорауга инде менә үземнең чын
нәрсә белән шөгыльләнгәнемне әйтергә булдым. Егетләр, гомумән татар эстрадасындагы кешеләр синнән куркмаслар микән саңнары? Куркырга тиешләр бит инде. Мия калса. Алайса әйдә, мөмкинлекләреңне күрсәт. Айгөл Рахимовна бик яшь, менә шундай адекват булмаган кешеләр артыннан йөриме, язалармы, шалтыраталармы? Булгалый, анда инде шалтыратмыйлар, язалар күбрәк, бөтен социаль челтәрләрдә. Һәм инде мин аларга гомумән ниндидер игътибар бирмим. Анда нәрсәсең адекват булмаган, нәрсә язалар? Адекват булмаган әйтә алмыйм инде, теләсә нәрсә язып куялар. Алар малайлар түгел. Әхлаки әйбергә сыймый торган әйбердә, әйме теге. Ансы да бар, бүтән дә бөтерлесе була инде. Аны ир кеше язмый, аны кыз кеше яза күбрәк. Әйе, менә аякларың кәкре, җырлый белмисең, нәрсәгә кирәк? Минем ирем синең битеңә язылган, ник яздырдың дип теләсә нәрсә. Мин аларга игътибар бирмим. Бирмәскә бик тырышам. Алар сиңа директта комментарийда калдыралар, күрешкәч әйтәләрме сиңа аны? Шундый момент булганы юк, күрешкәнне хәтерләмим. Әле күптән түгел генә Татмус ТВ телеканалында сине алып баручы ролендә күрдем. Бу синең өчен беренче тәҗрибә. Ничек гомумән алып бару, ошыймы, авырлыкларын инде кайсы якта? Минем бәхеткә килгән шундый әйбер булды. Мин 2 шоу-биз тапшыруны алып бардым. Һәм инде бик дулкынландым. Ул минем ниндидер хыялларымның берсе иде. Менә ниндидер телеканалда тапшыру алып барага. Бу бик кызык һөнәр. Миңа бик ошый, һәм инде мин бик тырышам, ничек килеп чыгамы, килеп чыкмыймы, инде аны безнең тамашачы әйтәчәк. Комментарийлар аласыңмы? Алам. Нәрсә диләр? Төрлесен диләр, кемдер мактый, кемдер әрли, төрлесе була. Негатив булган комментарийларга ничек карыйсың үзең? Күңел төшәме? Мин бик нечкә күңелле кеше, шуңа күрә ниндидер комментарий булса да, мин аларны күрәм. Күрмәсәм дә күрсәтәләр дигәндә инде, ничектер күңелемә төшә әлбәттә, әмма дә ләкин мин үземне ничектер эмоциональ ягыннан тотарга тырышам, һәм инде ул кешеләргә гомумән җавап кайтармыйм. Бөтен яктан да булгансың. Спорт, матурлык, фигура, белмим, ашарга да тәмле пешерәсең дип беләм әле. Машинада йөрисеңме? Иртә беләм, йөрмим. Машинаң бармы? Юк. Әлегә юк. Нинди машиналарга теләр идең? Хыяллары бик зур, бик күп дигәндәй, әлегә инде ниндидер менә шушындый машинам хыялымда дип әйтә алам, менә бу машинаны бүген алам дип әлегә әйтә алмыйм. Минем хыялым Porsche каенда йөрү. Кайын? Каенда йөрү, Porsche каенда йөрү. Кыйбатмы? Кыйбат. Син инде аны барып карадың, күрдең, утырып караганың бар. Әйе. Ничә сумы? 5 миллиондыр инде. 1-3 миллионнан башлап тор инде. Шундый бәйле. Ал яран гөл яран, ялгыз калу хаяман. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Ал яран гөл яран, ялгыз калу хаяман. Ал яраннар кебек мин сагыш утында янам. Синең арттан йөрүче егетләр юкмы ул? Бардыр бит алар. Каясың? Язалар йөриләр дә, аннан соң синең белән якынрак танышып, ничектер кайдыр югалалармы? Ул турында уйларга вакытым минем юк, чөнки минем бөтен тәнем, бөтен җаным, бөтен уйларым ул эштә генә. Шуңа күрә әлегә юк. Яшь егет яисә башка яшь артист шулай җавап бирсә аңлыйм. Ә менә барыбер хатын-кызларга моның белән сыңа калмаска кирәк. Куркмыйсыңмы син ялгыз калырга?
Мин бит әле яшь, 30 тулмаган. Шуңа күрә ялгыз калам дип бердә уйламыйм. Чөнки һәр кешенең үз ничектер половинкасы дип әйтәләр, үз яртысы ул бу җирдә бар ул. Әле очратырмын, әле гаиләдә корырмын, ала берсә балаларым да булыр дип беләм, ничектер менә шулаймы. Ләкин эшләп тә каласы килә. Инде бүгенге көндә синең бөтен хыялларың чынга аша икән, аның белән ничектер воспользоваться итәргә кирәк һәм инде эшләргә. Айгөл, сиңа менә тәкъдим ясаганнар бармы? Әйтәләр бит әле, менә ул егет миңа тәкъдим ясады, кияүгә чакырды. Мин җавап бирмәдем, юк дидем. Менә шулай дидем. Бар син. Миннән кала. Синең кала бар инде алар бар. Ни сәбәпле син аларга юк диясең? Үз кешеңне син ничектер сизәсең, беләсең, менә ул минем кешем, юк бу минем кешем түгел дип, аны ничектер белеп торасың. Әлегә минем кешем минем юлымда әле очрамады. Синең кеше нинди булырга тиеш? Менә мин сине беләм, син артист кеше. Синең димәк характерың көчле. Синең янәшәңдә нинди кеше булырга тиеш? Каты хылыклымы, йомшак хылыклымы? Каты кеше дип уйлыйм мин, булырга тиеш минем янымда, чөнки мин үзем шундый характерлы кеше. Теге кайсы вакытта да мин теге сүз әйтергә кирәк миңа, сүзсез калмыйм мин, һәр чакта да нәрсәдер әйтергә кирәк. Һәм инде миңа шундый кеше кирәк. Айгөл, менә авызыңны яб инде син җан. Монда теге булды җитте инде дигән кеше янында булырга тиеш дип ничектер күрәм мин. Инде әлбәттә минем теге зур хыялларымда ул кеше минем эшемне хөрмәт итәргә тиеш. Ул синең өлкәдән булырга тиештеме? Юк. Ансы мөһим түгел. Артист булса да ярый, булмаса да ярый. Юк, артист булмасын. Нигә артист егетләр начармы ни? Юк, начар түгел. Инде аны бит беләсең, теге нинди гаилә була инде, хатының өйдә юк, ирең өйдә юк, кайчан күрешәсең? Бергә җырлап бирсәләр. Юк инде, юк. Хәзер тамашачылар уйлыйдыр инде, мин монда тәкъдим ясап утырам дип. Мин сораулар гына бирәм. Юк. Хәзер бит инде парлар да күп, мин инде Шулай җавап бирәсең дип уйладым мин аны. кирәк инде, мин генә җитмәгән инде анда дигәндәй. Ник инде менә татар эстрадасыннан беркем юкмы сиңа ашый торган? Мине санама инде. Җырчы буларак, кеше буларак миңа әлбәттә бөтенсе ошый, бөтенсе мин хөрмәт итәм, бөтенсе белән аралашам, әмма дә ләкин менә бу минем ирем булырга тиеш дигән кеше юк. Айгөл, бәлки алар синең менә шундый характерыңнан куркалардыр. Аралаша торган егетләр, бәлки алар сиңа мәхәббәт аңлатмыйлардыр, шуңа күрә. Былай карасаң, куркак кеше, куркак ират кеше миңа кирәк. Ни бит инде. Теге үзенең ниндидер мнениесе булырга тиеш аның, һәм инде ниндидер теләге, ул кеше минем белән аралашасы килә, ул аралаша. Юк икән, курка икән, менә өйдә утырсын. Шулай дип ничектер кабул итәм мин. Синең характер авырмы ул? Авыр. Нич? Чөнки Нәрсәдән чыгып әйтәсең? Чөнки мин беләм нәрсә миңа кирәк икәнен. Миңа нәрсәләр кирәк, мин аны беләм. Теге кылтаеп, теге шундый бар бит кешеләр, шулай итеп йөрмим мин. Шуңа күрә миңа нәрсә кирәк, мин аны алам, мин аны эшлим. Нинди генә авырлык булмаса да мин аны эшлим. Шуңа күрә миннән дә көчле кеше миңа кирәк. Шуңа күрә шулай инде. Бик авыр дип үземне әйтә алмыйм инде. Әмма дә ләкин җиңел кеше дә түгел мин. Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар дип күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәр чак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Ярый, сине бу шәхси темадан күчерәсем килә хәзер инде эстрадага. Кешелек характерлы икәнеңне беләм.
Әлеге кишлек характерың нәкъ инде татар эстрадасында булуыңны хәл итәдер. Инде ничә еллар буе эшләп киләсең. Авыр булган чаклар булдымы? Әлбәттә, җиңел әйбер түгел инде ул. Җиңел эш түгел. Һәр көнне син үз өстеңдә эшләргә тиеш, чөнки һәр көнне ниндидер яңа артист чыга. Ул артистлар инде үзенең дә күрсәтәсе килә бит. Инде син дә калышмыйсың ничектер. Гел тырышасың, гел ниндидер яңа идеяларны каяндыр алырга белмисең. Инде иң авыр вакытым минем иде ул эстрадага килеп кенә кергәндә, чөнки миңа 18 яшь иде, һәм инде мин беркемне дә белмим, бер нәрсә дә белмим. Бер шундый кичкенә генә кызчык килә, ниндидер шундый акулалар дөньясына. Һәм инде миңа бик авыр иде, ничектер шунда кирип китергә, ничек йөзеп китергә дип әйтик. Хәзер инде ничектер мин хәзер беләм, ничек үземне тотарга кирәк, кайсы белән, кем белән аралашырга кирәк, кем белән юк икән, кем белән сөйләшәсең, кем белән киңәш сорыйсың кемнәдер. Шуңа күрә хәзерге минем башым, хәзерге уйларым хәтта бүтән төрле. Чөнки мин эстрадада инде 7 ел. Эстрадада кемгә булса да ышанырга буламы? Яисә барыр менә шит менә булай ара тотырга кирәкме? Миңа калса ара тотырга кирәк, чөнки ул конкуренция. Беренчедән ул конкуренция. Һәр кеше шул ук стильме синең, бүтән стильме, кайсы җирдә эшлисең син, ул гел конкуренция. Һәм инде үзеңне теге бирергә, ачырга миңа калса кирәкми. Эстрада гомумән дуслар юкмы? Юк, минем бар. Менә алар син. Аны камерага әйтергә кирәкме? Әйе. Минем иң якын дустым эстрадада ул Диләрә Ләлдинова, ул Эльвира Хаматова, ул Эльвина Гөлназ Баталова, Вероника Кузнецова. Аларга син һәр вакытта да 100% ышанырга мөмкинсең һәм алар сине беркайчан да калдырмаячаклар. Мин аларга ышанам, чөнки мин аларның белән дуслашыр өчен бүтән җанымны бирдем. Алар да мине бик яхшы беләләр, ниндидер серләремне дә беләләр алар. Хәзерге вакытта да мин аларга шалтырата алам һәм инде без сөйләшеп, чәй эчеп алабыз. Шуңа күрә Авыр моментларда калдырмаслармы алар? юк дип уйлыйм. Чөнки авыр вакытларда да алар мине калдырганнары юк иде. Эстрадада димәк дуслык булырга мөмкин татар эстрадасында. Мөмкин әйе, ул кешедән тора бит инде. Син һәр кешедә дошман күрсәң, ул шулай ук була. Мин мәсәлән бер кешедә дә дошман күрергә җыенмыйм да, теләмим дә. Һәм инде ничек мин кеше белән аралашам, ул да миңа шундый ук җавап кайтара. Менә син дә кайчан булса да йолдызлык авыру булдымы? Юк дип беләм. Юк дип беләм. Комментарийларга һәрберсенә җавап бирәсеңме? Фанатларың белән һәрберсе белән аралашасыңмы? Яисә бары менә шундый сез кем, мин кем дигән вакытлар буламы? Юк. Мин кем миңа яза, адекват сораулар бәлки бирә, мин гел җавап кайтарырга тырышам, һәм инде мине прямой эфирларда да бик еш күрергә була, чөнки миңа бик кызык минем тамашачым белән аралашырга, нәрсәләргә кирәген белергә. Алар миңа нидер сораулар бирәләр инде, мин дә аларга җавап кайтарам, нәрсә белгәнемне. Шуңа күрә шундый шир белән ширлим дип әйтә алмыйм. Мин нәрсәгә сорадым моны? Бөтен комментарийларны карап чыктым, узган елларның бөтен информация эзләдем синең турында, ләктем шундый комментарийларга бераз генә йолдызлык шире бар дигән комментарийларны гатап булдым. Ни өчен менә шундый комментарийлар барлыкка килә икән? Булай гына түгел бит инде. Ул инде кыз кеше язгандыр, име? Хәтерләмисеңме? Хәтерләмим, анда берничә идалар. Ну, кемгәдер мин бит пряник түгел, бөтенсенә ошап утырырга име. Шуңа күрә кемгәдер ошыймын, кемгәдер юк, кемгә ошамыйм, гадәттә минем турында әллә нәрсә
язырга мөмкиннәр, әйтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә мин аларны гаепләмим, үземне дә гаепләмим. Инде ул уртак проблема түгел, аларның белән балага исем куштырасы юк. Ничектер менә белмим, нәрсә әйтергә дә белмим чын әйткәндә. Бары тик шул гына фикер. Синдә йылдызлык ширин булганы юк. Юк дип беләм. Әйе. Белмим ниләр уйларга да онытулары әллә мине күрешергә җаныкаем берәр сәбәп тапсам иде. Белмим ниләр уйларга да онытулары әллә мине күрешергә җаныкаем берәр сәбәп тапсам иде. Гадәттә артистларның нинди булса бизнеслары була. Мин сине җырлыйсың гына дип беләм. Укуыңны бетердең инде. Нинди булса шөгылең бармы? Спорттан кала. Бар әйе. Нәрсә белән шөгыльләнәсең? Шөгыльләнәм дип әйтә алмыйм инде. Минем бик зур хыялым бар. Һәм инде мин аны ала берсә сакламыйча чынга ашырырга бик зур теләгем бар. Ул шундый частный музыка мәктәбен ачырга. Анда була үзем өйрәтәсе килә минем балаларны, ниндидер конкурсларга аларны җибәрү, ничектер менә үз өстеңдә эшләү. Мин бит инде театраль факультетын бетердем һәм инде фехтовать итәргә беләм, инде сәхнә телендә беләм, движение дип атала инде ул безнең, һәм инде шушындый әйберне өйрәтәсе килә балаларга. Фортепиано факультетында бетердем мин. Факультет түгел инде, класс иде. Һәм инде вокал классында бетергән идем мин. Распевкалар, бию мәктәбендә бетергән идем мин. Шуңа күрә менә бөтен әйберне шулай җыеп, һәм инде кичкенә генә йолдызларны үстерәсе дигән бик зур хыялым бар инде минем. Агил Рахимов студиясе ясарга. Әйе, мин шулай уйлыйм әле, ул өстендә эшлим һәм инде. Хәзер нәрсә кымашаулый? Хәзер инде финанс ягыннан әйе бар ниндидер сораулар, ул бик шундый Аңа ничә сум кирәк соң? Аңа бит инде аның сораулары бик күп. Чөнки моны эшләргә кирәк, тегесен эшләргә кирәк, моннан разрешение аласы бар, моннан тегесеннән, аның эшләре бик күп шуңа. Ничә сум кулыңа тоттырсалар, әлеге иҗади студияны ачарга мөмкин? Миллионга якын. 1 миллион. Миллион сум акча кулыңда булса, иртәгә үк ачарга була. Миңа миллион беренче вакытка җитә дип уйлыйм, әйе. Күлмәкләреңне сатканың бар? Нинди күлмәкләреңне саттың? Гомумән нәрсә ул? Нинди процесс иде ул? Юк инде, менә хәзер алыгыз костюмны сатам дигән әйбер булганым юк, чөнки һәр минем костюмым ул бер тарих. Ничектер миңа директта, Инстаграмда ниндидер теге кичкенә кызлар яза инде, теге мәктәп бетерә торган кызлар яза. Менә бу күлмәгегез миңа ныгышы, выпускнойма киер идем дигән. Әйтәм, ни сатыгыз инде дип сорау биргәндә генә мин инде шундый арзан гына бәягә теге бирә идем. Хәзер инде бу елда бер күлмәгем бик каты сорап алдылар. Шуңа күрә мин Июньгә дип ничә сум? 1000 сумга мени. Юк инде 1-2-3 меңгә бирәм, чөнки минем һәр костюмым ул 20 меңнән дә артыграк бәягә тектерелгән. Шуңа күрә менә ничектер Кеше түгелме соң? Жәл түгел, кеше рәхәтен ала, кеше бик сөенә. Шул иң мөһиме. Күлмәкләрдән иң истәлекле, иң якын алар бардыр индеме? Менә монсында мин менә шундый чыгыш ясадым. Монда мин менә шундый бүләк алдым. Әйе, бар. Бүгенге көндә иң истәлекле күлмәк ул татар җыры күлмәге. Чөнки минем, әйтәм инде, минем иң зур хыялым, 6 ел көткән хыялым ниһаят чынга ашты һәм инде ул күлмәк тә ул алтын барста минем өчен бик кадерле әйбер. Әлеге җиңүне кемгә багышладың? Әниемә. Чөнки минем әни тагын да күбрәк көтте миңа караганда. Кайткач әниең нәрсә диде?
Кайткач түгел инде минем әни татар җырында булды. Аңа бик ошады, ул бик сөенде. Һәм инде әнинең бәхетле күзләрен күрсәң, инде миңа калса бернәрсә дә кирәкми. Әйдә алайса хәзер инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була. Үзеңнең теләкләреңне җиткер. Рәхим ит. Мин инде һәрбер телевизор караучыларга, тамашачыга иң мөһиме исәнлек, сәламәтлек телим. Һәр кешедә җан тынычлыгы булсын. Ул миңа калса бик мөһим әйбер. Күңел тыныч булса, бар да яхшы була дип өметләнеп каласым килә. Иң изге теләкләр белән Айгөл Рәхимова иде. Әйе. Күргәнегезчә, бокс белән шөгыльләндек, Айгөл белән аралаштык, серләрен белдек. Үзеңә ошагандыр дип уйлыйм. Әйе, әлбәттә, шугадәр күп эмоция алдым сезгә һәм инде сезнең командагызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алдагы көндәрдә синдән курсыннар, синең бокс белән шөгыльләнгәнеңне белеп торсыннар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Пока. Когда жизнь становится сложной, беги. Бей. Ныряй. Сеть фитнес-клубов X-Fit. Бүгенгә менә шулар. Ялларыгыз күңелле үтсен, футбол карагыз, бер-берегезгә игътибарлы булыгыз. Әгәр ирләр хатыннары белән футбол белән кызыксынган кебек кызыксынса, хатыннары футболны аңларга тырышса, бәхетле гаиләләр күбрәк булыр иде. Аңлашып яшик. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.